Аллы гилле, шау шешкәле дәртле май айы бар галәмне хуш ис һәм җылылыкка беркетте. Яз фасылының тапшыруын башлап җибәрәбез һәм алдарак килгән котлау сәламнарын җиткереп укып китәбез. 4 май көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Асия Рәкип кызы Яфарова да билгеләп үткән. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны кардәшләре котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1956 елның 4 майында якын кешебез Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чиркли авылында якты дөньяга 6 балалы гаиләдә 4-нчесе булып аваз сала. Гади авыл баласы тырышлык куеп мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, Куйбышев өлкәсенең Пахвистнево шәһәрендә медицина училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч туган якларына кайтып, 1974 елда Пенза өлкәсенең Кузнецк шәһәрендәге үзәк хастаханәдә хирургия бүлегендә анестезистка булып хезмәт юлын башлап җибәрә. 8 ел шушында намуслы килеш хезмәт итә. Ләкин язмыш аңа булачак тормыш иптәше белән очрашып, матур гаилә корып, Рязань өлкәсенә күчеп китергә язган була. Шушында бердән-бер яраткан улы Мансур да дөньяга туа. Тормыш дигәннәре якыныбызны бәхет җиле белән сыйпап яшәтми. Ул янәдән баласын тотып Кузнецк шәһәренә күчеп кайта һәм хезмәт юлын башлаган җирдә үк хирургия бүлегендә шәфкать туташы буларак дәвам итә. Бер ялгызы улына әти дә, әни дә булып, аны итәгатьле килеш тәрбияләп, аяк өскә бастыра. Аны Кузнецк шәһәрендә мәктәпне, аннары техникумын тәмамлата. Кулына дипломын алгач, егет армия сафларына озатыла. Хәрби хезмәтен үтәп кайткан, улы югары белемле булырга теләп, янәдән укырга керә. Аллага шөкер, бүгенге көндә бик уңышлы эштә эшләп килә. Үзе Асия апа 59 яшенә кадәр бер җирдә эшләп, югары категорияле хирургия шәфкать туташы исеменә тап булып, лаеклы ялга да чыкты. Һаманда туган булып киткән Кузнецк шәһәрендә яшәп ята. Лаеклы ялда ул тугры Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, намазларын калдырмый укып килеп яши. Кадерле, якын кешебез, рөхсәт ит, ихлас күңелдән сине шушы тантаналы юбилеең белән кайнар котларга. Соң булса да уң булсын дип, сиңа иң беренчедән саулыклы озын гомер телибез. Ах дип үстергән балаңның бары изгелеген, игелеген күреп кенә яшәргә язсын. Алда сине көткән картлыгың ак, саф булсын. Без сине гомере буе киң күңелең, олы йөрәгең өчен яратып, хөрмәт итеп яшәдек. Башкалар медицина тармагында эшли дә алмый иделәр билгеле. Гаиләбез өчен син бик кадерле кеше. Я Раббым, алда да бер-беребезне камап, кадерләп, хәлләрне белешеп, туганлык җепләрен саклап яшәргә язсын. Бәхетле бул, иманлы бул якыныбыз. Асия апага 65, ышанып та җитмибез. Нинди икән теләк телик, шуны һаман белмибез. Белер өчен уйлар төрле, барысын бераз-бераз. Ниләр генә теләсәк тә һәммәсе дә ул бик аз. Шау шәшәкле май айында син дөньяга килгәнсең. Әллә шуңа күрә микән бик ягымлы икәнсең. Хөрмәт иткән хезмәттәш тә, бик яраткан ана да, сөекледән дә сөекле безнең өчен туган да. Котлы булсын юбилеең, телибез изге теләк, якыныбыз бездән булсын, матур җыр, олы бүләк. Хөрмәтле Асия Рәкиповна, юбилейлы тантанагыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без ике
biz bir tuğanlar, bir atanın bir ananın balaları. Birden bulup tatulukta birge yaşayık, sığınmasın tuğanlıkның araları. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Qora meşe aralarını kişi kismesin, көңіл сауытырлық ащы жиллері естімәсін. Көтеруі жеңіл бірге қойғыларыны, şatlıqны da tik bölüşke şul bit tatlı, alıştıra almay yaptı bu dünyada bir kimde ol tuğan diyen büyük zatını. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Qora meşe oralarını hiç kismesin, көңіл сауытырлық ащы жиллері естімәсін. Туғанлықның хислеріне топы түшімәсін, йөрәк ауыр сөзләр ишетеп өшімәсін. Қара мәші араларны һич кисмәсен, көңіл сауытырлық ащы жиллері естімәсін.